Bu сүзләрне Сахл ибн Саад сөйләде. Хәйбәр сугышы алдыннан Аллаһның илчесе саллаллаху галейхи ва саллям былай диде: "Әлеге байракны мин җиңү алып килгән кешегә тапшырачакмын. Ул кеше Аллаһны һәм аның илчесен саллаллаху галейхи ва саллям чын күңелдән ярата, һәм Аллаһ та, аның илчесе саллаллаху галейхи ва саллям да ул кешене яраталар." Бу сүзләрне ишеткән кешеләр көне буе, төне буе Аллаһның илчесе саллаллаху галейхи ва саллям сөйләгән кеше кем булыр икән дип уйлап чыкканнар. Икенче көнне иртән барысы да Аллаһның илчесе саллаллаху галейхи ва саллям янына җыелган һәм барысы да аның авызыннан үз исемен ишетергә теләгән. Пәйгамбәр саллаллаху галейхи ва саллям алардан: "Әбу Талибның улы Гали кайда?" дип сораган. Җыелган кешеләр аңа: "Аның күзләре авырта, шуңа ул монда килә алмады" дигәннәр. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаху галейхи ва саллям Галине алып килергә кушкан. Гали килгәч, Аллаһның илчесе саллаллаху галейхи ва саллям үзенең авызындагы селәгәен Гали ибн Әбу Талибның күзләренә сөрткән һәм дуга укыган. Галинең авыруы шул ук мизгелдә бөтенләй булмагандай юкка чыккан. Пәйгамбәр саллаллаху галейхи ва саллям байракны Галигә тапшыргач, Гали: "Эй, Аллаһның илчесе, ул кешеләр безнең кебекләргә әйләнгәнче, без аларга каршы сугышны дәвам итәрбез" дигән. Пәйгамбәр саллаллаху галейхи ва саллям үзенең туганы һәм батыр сугышчы булган Галине сугышка озатып былай диде: "Бар. Аларның торган җиренә барып җиткәнче бар, атла. Барып җиткәч, аларга ислам турында сөйлә һәм динне кабул итәргә тәкъдим ит. Аллаһның хакыйкатьләре, дөреслекләре турында сөйләп күрсәт. Аллаһ белән ант итәм, алар арасыннан берсе генә булса да синең аркада дөреслекне белә алса, бу бар дөньядан һәм дөньядагы барлык рәхәтлекләрдән дә яхшырак булачак." Кешеләрне дөреслекне аңларга һәм яхшылык эшләргә чакыру Аллаһка ышанучы кешенең иң төп бурычларыннан берсе. Бу бурычны үтәгән өчен бүләк шиксез һәм күз алдына китереп булмаслык зур булачак. Аллаһның илчесе саллаллаху галейхи ва саллям кыямәт көненә кадәр һәр мөселманның һәр яхшы эше өчен савап алып торачак, чөнки ул исламны кешеләргә таратты. Аның аркасында җирдә яшәүчеләр исламны кабул итте. Ул үз мисалында киләсе буыннарга ике дөньяда да бәхеткә илтүче кагыйдәләрне өйрәтте. Нәкъ шулай ук итеп, башка бер кешене дингә алып килгән мөселманга да ул кешенең эшләгән һәр яхшылыгының савабы өстәлеп бара. Көннәрдән бер көнне ул кеше үзендәге савапларның эшләгән яхшылыкларыннан күпкә күбрәк булуын белә. Әйтегез әле, кемнең шундый ук хәлдә каласы килмәс иде икән? Сез өйдә утырасызмы, кайдадыр эшлисезме, мөһим түгел. Аллаһның тугрылыклы кулы булып, сез башка кешеләргә дөрес юл сайлар өчен сәбәп булып торасыз. Алар аркасында киләчәктә тагын 100,000 кеше дөрес юлны сайларга мөмкин. Димәк, сез инде бу дөньядан киткәч тә яхшылыклар өчен савап җыюны дәвам итәчәксез. Әллә сезгә Аллаһның мондый бүләге артык